Бүгін Крымға барып жеттім. Әлі Керчь шәһәре Крепость Эникали тобырға жинап. Сәлам. Бүгін мен Феодосия тауларында наратлар арасында түн үткәрдем. Хәзер тагын да Феодосияга төшәм дә, аннары Крым якларына китергән булам. Я шундай матур җирдә түн үткәрдем. Рисәтик минем. Палатка суга баткан. Төнлә кырау төшкән. Менә шулай.
Нә матур таулар мында. Хәзер диңгез якларына төшәм. Диңгез якларына инәң ботинкасы. Бүген 5 октябрь. Мин Солнечный долина округында. Хәзер сузакка кузгалам. Ярда вакланып тора, канатларын айырып.
Bugun 6 oktyabr, men Moskovda. Havo turishi azrak o'zgarib ketdi. Qora bulutlar yuzi. Yomg'ir bek yog'may azrak nasibali. Mana shulay. Bugun 7 oktyabr. Рыбачий поселогына borib жетtim. Bugun 8 oktyabr, Lavanda ауылына жетердей, мына орманда палатка қойдым. Bugun Симферополь якларына барам. Bugun 9 oktyabr, men Simferoполь bilan Saki orasida. Kun bugun begirakda jilli, kichkina kuchayib ketdi. Shunga ko'ra men palatkadan chiqmishagina oshab shay ishirga bo'ldim. Bugun endi Sakiga ham Евпаторияga boraman.